Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugungi hadisimizda сөйләшеп китербез үзебезгә файда китерә торган, файдалы булган нәрсәләрдә тырышлык күрсәтергә кирәк һәм сәбәпкә керешкәч Аллаһ Субхаһу тәгалә ярдәм сорап аңа тәвәккәл кылырга кирәк һәм шушы файда китерә торган эшләребездә ялкаулык күрсәтмәскә, салкын карамаска шушы эшләргә һәм әгәр дә сүзен дөрес кулланырга өйрәнербез шушы Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Müslim jantında kile turan sahih hadisteyinde bu hadis bizden Abu Hurayra isimli sahabadan rivayet kılına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti ihriz ala ma yenfa'u vesta'in billah ve la ta'cizenne di üzerine fayda kitirettiren nerselerde di tırışlık koydu, ujet buldu hem Allah Teala'dan yardım sıra hem yalqavlanmadı. Buna bu hadis ürete bizni üzebizge bulsunma dünyada, bulsunma ahiret dünyasına indi fayda kitiре торган нәрсәләргә biz тырышлык куярга тиешбез. Тырышлык кую ул сәбәпләрен куллану дигән сүз. Шулай бит инде. Мәсәлән, гыйлем алу. Әйттек бит, җәннәткә илтүче иң җиңел юлларның берсе гыйлем алу, Аллаһка якыная торган. Һәм инде бу файда китерә торганын белгәч, biz нишләргә тиешбез? Шушы өлкәдә тырышлык куярга тиешбез. Шулай бит? Укырга тиешбез, тыңларга тиешбез, ятларга тиешбез инде. Сәбәпләренә керешергә тиешбез. Үзебездә торган, үзебездә кулыбыздан килә торган сәбәпләрендә инде тырышлык күрсәтергә тиешбез. Һәм нәрсәдә? Аллаһтан ярдәм сорарга тиешбез. Ягъни Аллаһка тәвәккәл кылырга тиешбез. Аллаһтан сорарга тиешбез. Эй Раббым, бер Аллаһ, менә шушы эшемдә, шушы гыйлем алу юлында миңа дәвамлылык бирсәң, миңа зиһен бирсәң инде. Миңа сабырлык бирсәң дип Аллаһтан сорарга тиешбез. Сәбәп кылу гына, үзеңә таяну гына җитмәй, Аллаһка да таянып, аннан ярдәм сорау кирәк. Һәм нишләргә тиешбез? Вәлә таҗизанна. Ягъни ялкаулык күрсәтергә тиеш түгелбез. Ялкаулык кирде икән, шайтан әзрәк вәсвәсә кылды икән, нәрсәгә инде син анда укып утырасың, тыңлап утырасың, менә лучше сериал каранда. Рәхәтрәк бит. Диванда утырасың да бер нәрсә эшлисең юк. Вәсвәсә кыла. Бу утырасың анда 2-3 сәгать нишлисең инде? Профессорлыкта бирмиләр, дипломда бирмиләр анда. Аның нәтиҗәсен дә күрмисең син аны бу дөньяда дип инде. Төрле вәсвәсәләр кертә. Инде телевизор карасаң, инде бер сериал, син күңелең күтәрелә анда, гаиләң белән бергә анда күңеллерәк була, файдалырак була дип үзенчә вәсвәсә кыла. Менә монда нәрсәдә вәлә тәҗизәнне. Ялкаулык күрсәтмәде. Тырыш булды. Һәм салкын карамады. Тәҗизәнне ул бер мәгънәсендә ул ялкаулык, икенче мәгънәсендә менә салкын караш. Карыйбыз бит, нәрсәгә ул дип русча әйтсәк пренебрежение, салкын карыйбыз шушы гамәлгә. Изгелекләргә булсын анда, мәсәлән, бер кешегә ярдәм кирәк дини. Изге гамәл кылып була инде шушы кешегә күрсәтеп инде. Мәсәлән, мохтаҗ ди инде. Аңа мәсәлән, садака бирсәм ди, мәсәлән, шушы бәләсендә ярдәм итеп җибәрсәм, бик хәерле гамәл инде. Һәм без инде салкын карыйбыз. Булыра бүтән башка кеше ярдәм итер аланда. Ашкынмыйбыз, хирыслык кылмыйбыз шушы кешегә ярдәм итәргә инде. Шайтан вәсвәсә кыла. Аңа ярдәм итсәм бит, үзеңнең гаиләңә калмаска мөмкин, анда үзеңә сиңа кирәк дип инде. Әмма ләкин нәрсәдә, менә шушындый салкын караш булырга тиеш түгел, изгелекләргә, яхшы гамәлләрдә, кешегә ярдәм итүдә дә ялкауланмаска һәм салкын карарга тиеш түгел бездә инде. Менә бу безне өйрәтә нәрсә, нинди генә үзебезгә файда китерә торган эштә нәрсә ялкаулык булдырмаска, ялкаулыкны булдыра алганча битерергә тырышырга ялкаулыкка каршы инде. Һәм сәбәбенә керешкәч тә инде мин булдырам дип түгел, иң беренче Аллаһтан ярдәм сорарга тиешбез. Аллаһка тәвәккәл кылырга тиешбез. Һәм менә бу шулай өйрәтә безне үзебезгә файда китерми торган нәрсәләрдән ерагая. Бары тик файда китерә торган нәрсәләр генә эшләргә. Мәсәлән, бер кая җыелышка чакырдылар икән, дуслар белән очрашу. Әгәр дә беләбез, анда барып инде буш сүз була, гайбәт сүз була, безнең дөньябызга да, ахиратыбызга да берни файда булмый икән, хәерлерәк андый җирләргә бармаска.
Һәм инде калган вакытыңны, булган шушы вакытыңны хирыслык кылырга, тырышлык кылырга, бу дөньяда яки ахират дөньясына файда китерә торган гамәлләр кылырга инде. Һәм бу беренче булды шушы эшләү буенча инде. Һәм وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَذَا لَكَانَ كَذَا وَكَذَا ди. Без әйттек бит, әгәр дә сүзен дөрес итеп кулланырга өйрәнәбез. Менә бу хадистә әйтә, әгәр дә сез эшләдек, бер нәрсә гамәл кылдык, инде булып чыкмады икән ди, бер нәрсә бәла каза килде ди, эшең уңмады ди, нәрсә ди? فَلَا تَقُلْ ди. Әйтмә ди булай дип ди. Әгәр дә мин шулай эшләгән булсам, шулай булыр иде. Менә бу өйрәтә безнең әгәр дә сүзен дөрес кулланырга. Мәсәлән, шушы хадис белән мисал китерәбез. Мәсәлән, әти-әниең бер ераграк җирдә тора ди. Авылда яки бүтән районда, бүтән шәһәрдә. Әти-әниең белән араны үзмәү, изгелек кылу, Аллаһка якыная торган бер изге гамәлләрнең берсе. Шулай бит? Әти-әниең кайтып хәлен белү, ярдәм итү, хаҗәтләрен үтәү. Шулай бит? Һәм син инде шушы ниятне алып инде Аллаһка тәвәккәл кылдың, сәбәбенә керештең, машинаңа утырып инде кайтып киттең авылга яки шәһәргә әти-әни янына. Менә бу хадистән шәйне. Файда китерәме? Китерә. Әти-әни изгелек кылу. Тырышлык куйдыңмы? Сәбәп кылдыңмы? Кылдың. Аллаһка тәвәккәлләдеңме? Тәвәккәлләдең. Ялкаулык күрсәтмәдеңме? Күрсәтмәдең. Шушы хадисны тулысынча үтә. Һәм инде шушында барганда, хабитин бик каты бураннар име, күренми, ялгыш кына кырыга алып киттең дә, карга кирип киттеп, әйләндең мәсәлән машина белән. Аварийга очрадың, шулай бит инде. Яки таеп киттең дә машинага бәрелдең, ДТП булды. Шулай бит. Һәм шул вакытта ди нәрсә ди? Әйтмәде. Әгәр дә шунда белгән булсам, бик каты кырыга алмасам, төшеп китмәгән булыр идем. Әгәр дә инде машина бара башлауга бу якка борган булсам, бәрелмәгән булыр идем дип әйтмәде. Менә бу хадис әйтә, бәла каза килсә, әгәр дә шулай эшләгән булсам, алай булмас иде. Ни өчен? Чөнки син белмисең нәрсә буласын. Аллаһ Тәгалә белә. Чөнки Аллаһ Тәгалә беренчедән тәкъдир, Аллаһ Тәгалә язган. Шушы көнне, шушы елны, шушы сәгатьтә син шушында бәрелергә тиешин яки шунда әйләнергә тиешин дип, һәм син шушы әгәр дәләреңне әйтеп бер нәрсә үзгәртә алмыйсың. Һәм әле нәрсә ди? Вәләкин кул каддараллаһ ва ма ша фә'аля ди. Аллаһның тәкъдире ди, һәм нәрсә теләде шул булды ди. Аллаһ Тәгалә язган, шул булды. Син бер нишләтә алмыйсың. Әгәр дә инде фәинләү ди, шушы әгәр дә дигән сүз ди, шайтанның гамәлләренең ишеген ача ди. Менә бу әгәр дә сүзе безнең шайтанның ишеген ача ди. Чөнки әгәр дә дигән сүз без бит инде гадәттә кулланабыз, ризасызлык белдерсәк. Шулай бит? Берсе дә риза түгел бит. Бер бәла каза килсә, әлхәмдүлилләһ дип утырмыйбыз бит инде. Утыра, мөэминнәр, мусульманнарга шын теге куәтле иманнары, яра Аллаһ Тәгалә язган, шулай булырга тиеш. Нәрсә булса да, әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл. Нәрсә булса да Аллаһка мактау. Әмма ләкин безнең шикелле заиф иманлылар нәрсә? Зарлана башлый. Нинди гөнаһ өчен булды соң инде? Әти-әниемә кайтайым бит инде, шунда изгелек кылайым бит инде. Нинди каян килеп чыкты? Шунда уйлап бетермә, әзрәк иртәрәк чыккан булса, әзрәк соңрак чыккан булсам, булай булмаган булыр иде. Әгәр дә инде бик кырыга алып карга күпчәгем белән булса, әйләнмәгән булыр идем. Әгәр дә булай эшләмәгән булсам, бәрелмәгән булыр идем дип, без Аллаһның ризалыгын алмыйбыз, шайтанның ризалыгын алабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә язган, тәкъдириңдә буласы булды. Син әгәр дә дип әйтеп, Аллаһның ачуын чарасын, шайтанны шатландыра аласың. Син бер нәрсә эшләтә алмыйсың шушы әгәр дә дип. Син белмидең дә. Кеше бит яра. Күп вакытта шулай кулланыла кешеләр нәрсә? Әгәр дә мәсәлән иртәрәк киткән булсак, шушы бәлагә очрамаган булыр. Әгәр дә иртәнге 7дә киткән булсак инде, хәзер барып җиткән булыр, шушы пробкада утырмаса. Син бит белмисең. Син иртәрәк китеп, киресенчә әле шулай юл фаҗиасына очрап тагында хәле мөшкилле булырга мөмкин. Әгәр дә иртәрәк эшне башлаган булса, әллә качан биттергән булыр. Белмисең бит, әгәр дә син җыгылып төшеп анда кулыңны сындырырга да мөмкинсең. Шуңа күрә менә бу үткән заманда бер нәрсә булды икән инде, әгәр дә сүзен куллану ислам динендә тыела.
Чөнки без мөселманнар тәкъдиргә ышанабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә язган, шул булган. Әгәр дә дип әйтәбез икән, без шайтанга ишеген ачабыз. Шайтанга шатланырга мөмкинчелек бирәбез. Һәм бу иманыбызның bir кимчелеге, иманыбызның bir заифлеге менә шушы әгәр дә сүзен кулланып үткән заманда инде. Аңладыгымы? Бер нәрсә булды икән инде. Әгәр дә сүзен кулланмыйбыз, нәрсә дибез? Каддараллаху ва ма ша фа'ала дибез. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире нәрсә теләде, шул булды дип әйтәбез. Менә шулай дип әйтсәк, Аллаһ Тәгалә шатланачак, бездән риза булачак. Һәм шайтан киресенчә инде шайтанның ишеген япкан булабыз, вәсвәсә ишеген инде. Һәм бу үткән заманда шушы ризасызлык белдерү белән булды, әгәр дә сүзен куллан. Һәм шулай ук бар рөхсәт ителгән, әгәр дә сүзен без куллана алабыз. Кайчан? Мәсәлән, киләчәк заманда. Әгәр дә минем бик күп акчаларым булса, миллионнарым, мин мәчетләр салдырырым, мәдрәсәләр төзерим, анда мохтаҗларга ярдәм итерим, авыртуларга, мәсәлән, кыйммәтле операцияларга мохтаҗ булган авыртулар бар бит инде хәзерге көндә. Шуларга операцияларын түләр идем. Анда Birər avulda məsələn medpunkt düzisi vardı, balnis düzisi vardı, tüzümlərdi. Şunda medpunkt məsələn balnis düzüb biririk. Şunda əgər də rüxsət etilgən. Bunda ötkən zaman түгел, bulğan нәрсә түгел, киләчәктәге. Ümid итәсең яхшылыкны, изгелекне. Бу рөхсәт ителгән, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләр килә. Нәрсәдә Пәйгамбер әгәр дә мин киләсе елга калсам, мәсәлән, шушы уразаны мин шундый көндә тотырым дип әйтә. Һәм хәдисләр бар Пәйгамбер саллаллаһу шулай, әгәр дә шулай булса, мин шулай эшләрим. Киләчәк заманны өмет итеп әйтә инде Пәйгамбер саллаллаһу. Шуңа күрә галимнәр шушы хәдисләрдән җыйдылар, нәрсә диделәр? Киләчәкне, яхшылыкны өмет итеп әйтәбез икән инде, бу рөхсәт ителә әгәр дә сүзен кулланырга. Әгәр дә син миңа килсә, мин сине кунак итәм, хөрмәт күрсәтәм. Мәсәлән, тәмле итеп анда шашлык пешереп ашатам мин сиңа анда, тәмле итеп анда чәй белән торт ясап, торт белән тәмле чәй эчертәм. Мәсәлән, бу киләчәкне, шулай яхшылыкны өмет итеп әйтү. Бу рөхсәт ителә. Киләчәк заманда хәерлелекне өмет итеп әйтү. Ләкин кайчан ярамый дидек? Үткән заманда. Үткән заманда кулланырга ярамый, ризасызлык белдереп тәкъдиргә. Әгәр дә шулай эшләгән булсам, шулай булган булыр. Бу үтте, бетте. Син инде һаман ризасызлык белдерәсең, һаман нәрсәдер анда үзеңә теге оправдание эзлисең инде. Нәрсә генә булмасын, менә бу Аллаһтан тәкъдире. Һәм шулай ук менә бу яшәргә ярдәм итә име? Кешеләргә мөнәсәбәт кылганда да. Мәсәлән, була бит инде берәр кеше белән бер нәрсә эшлисең, бер нәрсә килеп чыкмый, китте анда сүгенә, "Ах, син шулай нәрсә эшләгән булсаң, шулай булыр иде, син һаман нитмәдең" ди. Менә бу өйрәтә безне кеше белән муамалат кылганда да сабырлык күрсәтергә. Син беләсең, аннан тормады ул Аллаһ Тәгаләдән торды. Без әйттек бит иң беренче өлешендә. Кеше файда китергән нәрсә хайрыслык кылырга тиеш, әйдә ярар дип эшләргә тиеш түгел. Аллаһка тәвәккәл кылып, үҗәт булып, яхшы итеп, тиешенчә эшләргә тиеш. Теге җиңелчә генә түгел анда әйдә ярар. Һәм шушы бите тырышлыгын куеп инде тәвәккәл кылып Аллаһ Тәгалә ялкаулы мөшәбәт итеп эшләп килеп чыкмады икән, без кешене гаепли алмыйбыз. Чөнки нәрсә Аллаһ Тәгалә шулай язган тәкъдирендә шулай булды. Менә бу шулай, менә бу кеше белән муамалат кылганда да өйрәтә безне сабырлык күрсәтергә. Тәкъдирдән, аның эшеннән түгел. Аның эш сәбәпле килеп чыккан Аллаһ Тәгалә язган һәм шулай булган. Һәм инде менә бу хәдис бит инде безнең шикелле заиф иманлыларга авырак аңларга. Ничек инде анда мәсәлән, кеше ниттең дә берәр эш куштың да өендә эшләмәде яки ватып китте инде мәсәлән, ниме? Безнең бит инде ачу чыга. Шулай бит инде. Яки берәр изгелек кылдың, анда аның артыннан изгелек кылырга теләдең, шулга тияния кайту дип бәрелдең. Һәм инде шулай бит күңел төшә, ачуын чыга бит инде, изгелек кылдым, әмма ләкин бәре бәла каза килде дип инде. Шулай бит.
Алла субхана тағала бит белә, менә шушы бәла казалар җибәрүдә нәрсә безгә хәерле. Алла субхана тағала бит Бакара сүрәсендә әйтә бит: нәрсәдә Алла субхана тағала Бакара сүрәсенең 216 аятында «Ва аса ан такраху шай'a ва хуа хайрун лакум» ди. Бер нәрсәне начар дип уйлыйсыз икән ди сезгә карата. Бит шушы юлда авария очрау, без бит начар дип уйлыйбыз, шулай бит инде. Сәламәткә зыян килде дигәндә, машинага зыян килде, ремонтлыйбыз ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул сезгә хәерле ди. Сезгә начар дип уйлаган нәрсә ди, хаклыкта ди, ул сезгә хәерле ди. Аңлатып китәм. Ва аса ан тухиббу шай'a ва хуа шаррун лакум. Сез уйлыйсыз ди бер нәрсә яхшы дип сезгә. Ул сезгә нәрсә дә киресенчә сезгә начар ди. Сезгә зыян китерә ди. Һәм нәрсә ди? Аллаһ я'ламу ва антум ла та'ламун. Аллаһ белүчерәк ди, белүче ди, сез ди белмисез ди. Сез белеп бетермисез ди. Аллаһ Тәгалә бәлки шушы бәла каза белән нәрсә? Синең гынахларыңны ярлыклады. Шушы бәла каза белән сине саклап калды тагын да зуррак афәттән. Син алхамдулилlah бәрелдең, монда авария булды, сәламәткә зыян килмәде, мәсәлән, машинаңа гына да ремонт. Бәлки син анда да тагын барып, бу дөньядан китәргә мөмкин иде. Аллаһ Тәгалә язган булса, яки инвалид калырга мөмкин иде. Шулай бит? Яки вообще параличланып урын өстендә генә ятырга мөмкин иде. Син дин начар дип уйлыйсың да, Аллаһ Тәгалә бит яхшырак белә. Яки әйткәнемчә, шушы бәла каза аша инде гынахларны ярлыклап, шушы синнән шөкер сүзен ишетеп, Аллаһ Тәгалә синең дәрәҗәңне күтәрәсе килгәндер. Син шушы бәла каза килде, син нәрсә дидең? Каддараллаһу ва ма шафа'ал. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире нәрсә теләде шул булды. Әлхәмдүлилләh дип әйтәсең икән, шушы бәла каза, шуның белән Аллаһ Тәгалә сиңа күп әҗр савап бирә, үз каршында, Аллаһ Тәгалә каршында синең дәрәҗәңне күтәрә. Бәлки шушы бәла каза сабыр итүең, әлхәмдүлилләh диюең, каддараллаһу ва ма шафа'ал диюең, бәлки җәннәткә керүгә бер сәбәп булыр. Бәлки мизанда синең гамәлләреңне үлчәүгә куйгач, бетеп бузыклыгын үлчәүе баскач, һәм әйттеләр, менә шул атта бәла каза килгәни, һәм ул ризалык белдерде, Аллаһ Тәгалә зарланмады шушы тәкъдириңә дип, шушы изгелегенне үлчәүгә басып, изгелекләр үлчәүен инде сине, начарлык үлчәүен күтәреп, басып, бәлки сәбәп булыр, Аллаһның рәхмәтен алып, җәннәткә керергә. Шуңа күрә менә бу аятларны, менә бу хадисларны истә тотыйк, бәла каза килсә, бер начарлык булса, бәлки ул безгә хәерледер. Һәм киресенчә, бер нәрсәне яхшы дип уйлыйбыз икән, бәлки аның артына киресенчә безгә начарлык ятадыр. Без бит белмибез. Шуңа күрә менә шушы аятлар белән, шушы хадислар белән вәгазьләнеп, тырышыйк менә шушыны гамәлдә кулланырга. Тормышыбызга ашырырга. Шул вакытта гына инде безнең гыйлем алудан, вәгазьләнүебездән файда булачак инде. Әгәр дә инде шушыны укып, ишетеп, инде мәчеттән чыгуга инде онытсак, Аллаһ Тәгалә гыйлемебездә бәрәкәт бирмәячәк, берни файда булмаячак. Шуңа күрә тырышыйк менә шушы хадислар белән, шу аятлар белән инде гамәл кылырга. Ни файдалар алдык инде? Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә риза булу. Шулаймы? Ризалык белдерү. Нәрсә генә булмасын, әйтергә тиешбез. Каддараллаһ ва ма шафа'ал. Аллаһ Тәгалә тәкъдир дә кылды, нәрсә теләде шул булды. Әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл. Нәрсә генә булмасын, Аллаһ Тәгалә барча мактаулар. Менә безнең белән килә торган бәла каза, ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Икенчедән ни файда булды? Тырышлык куярга, үҗәтлек кылырга, үзебезгә файда китерә торган нәрсәләрдә. Вакытны сарыф итәргә, вакытны кулланырга бары тик файдалы нәрсәләргә генә, файда китерә торган. Аллаһка якыная торган, изге гамәлләр булсынмы анда, гыйлем алу булсынмы, яки дөньяви мәсьәләдә анда шулай файда китерә торган булсын. Һәм инде ялкаулык күрсәтмәскә инде. Ялкаулык килде икән, салкын караш булды икән, шул изгелеккә, яхшы нәрсәләргә без шушы хадисне искә тотып, Аллаһтан ярдәм сорап инде, Аллаһка тәвәккәл кылып эшләргә тиешбез. Һәм әйттек, сәбәпләрне кылганда инде Аллаһка тәвәккәл кылырга тиеш инде. Монысы өченче файда булды. Дүртенче файда, әгәр сүзен дөрес куллану сүзебездә.
Безнең бит ислам дине камил дин, бөтен нәрсәне дә өйрәткән. Шулай бит сүзләрен дә дөрес кулланырга өйрәтә. Әгәр сүзен үткән заманда булган нәрсәләрдә кулланырга ярамый. Шулай бит. Әмма ләкин киләчәк заманда инде изгелекне, яхшылыкны өмет итеп кулланырга ярый. Һәм 5нче файда нәрсә? Шушы әгәр дә сүзен әйтәбез икән, үткән булган нәрсәләр, без шайтанның вәсвәсә ишеген ачабыз. Күңелебезгә күңелсезлек керә, күңелебез төшә, вәсвәсә кыла шайтан. Тегеләй эшләмәдең булыр иде дип, һаман теге борчу, хәсрәт ала безне. Әмма ләкин инде әлхәмдүлилләh дип куябыз икән, Аллаһ Тәгалә тынычлык иңдерә калбыбызга, безгә рәхәт булып китә инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы файдалар булды инде шушы хәдистән инде. Һәм Аллаһ Субханаһу тәүфик бирсен, шуның белән вагазланып, гамәл кылып яшәргә инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.